Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Язгыбыз ясты кадәр булса да, ышанма, аномаль кыштан соң бигрәк тә. Инспекторлар шәһәрдәшләрне куркыныч турында кисәтә. 64-нче комплекста яшәүчеләр юл төзүне сорый. Алар нинди шартларга түзәргә мәҗбүр? Эльвина Андрова сюжетында. Бердәм дәүләт имтиханнарын бирүчеләр арасында татар телен сайлаучылар башка еллар белән чагыштырганда күбрәк. Быел бу телдән 2000-гә якын укучы белемен сыный. Яз хакимлек итсә дә, балык тотарга яратучылар һаман да бозга чыга. Аларны аномаль җылы кышта, иртә язгы һава торышы да борчымый. Мондый мавыгуның ни дәрәҗәдә куркынычлы булуы һәм хәзерге без калынлыгы турында хәбәрчебез сөйләячәк. Чаллыда бозда балык тотарга яратучылар мәләкәскә чыга. Быел кыш салкын булмады, кече кемәләр буенча дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре куркыныч турында берничә тапкыр кисәттеләр. Коткаручылар аңлатканча, хәзер балыкчыкларның бозга чыгу закон белән тыелмый. Штрафлар боз ката башлаган чорда гына каралган. Среднее значение в это время составляет от 20 до 25 сантиметров. Но это не значит, что лед имеет ту же структуру, какая она была в начале зимы. В данное время вы сами видите, да, дожди идут практически каждый день. Вода пропитывает лед, и он практически встает очень, структуру имеет рыхлую. То есть уже вероятность провала тут очень велика. Тәҗрибәле балыкчылар сүзләренә караганда, хәзер безнең калынлыгы куркыныч түгел, иң мөһиме камышларга якын килмәү, анда без юкарак ди. Илнур Минхаҗев 10 ел дәвамында кышын балык тота, ул мәләкәсе янәшәсендә генә яши. Еще неделю можно походить, потом уже все. Вот от сотрудников ГИМС они не советуют сейчас выходить на лед. Вот что вы об этом думаете? Я же на течение не хожу. К примеру, здесь еще можно ходить. Во-первых, у меня есть спас-жилет. Я уверен, что не провалюсь. Уже не первый год рыбачу. Шулай да коткаручылар кисәтүләрен нигезсез түгел. Хакымдагы атнада Татарстанда 6 кеше боз астына киткән. Бәхеткә үлүчеләре юк. Татарстан гадәттән тыш хәлләр министрлыгы мәгълүматларына караганда, 3 очракта зыян күрүчеләр кышкы транспортта йөргән, 2 балыкчы адашкан. Язгы каникуллар алдыннан коткаручылар балаларга аерым игътибар бирергә өнди. Лилия Газина, Эльвира Андрова, Валерия Новожилова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шәһәрнең 63-нче микрорайонында быел социаль ипотека программасы буенча тагын 2 йорт төзергә планлаштыралар. Алар 625 фатирга исәпләнгән. Хәзерге вакытта биредә социаль ипотека буенча 63-23 һәм 63-21 йортларын төзиләр. Алар ел ахырында тапшырылачак. Биредә 594 гаилә фатир алачак. Башкарма комитетының соңгы мәгълүматына караганда, Чаллыда социаль ипотека программасы буенча 1879 гаилә фатир көтә. 2019 елда 1336, 2018 елда 400 гаилә торак шартларын яхшырта алды. Күршегенә комплекста яшәүчеләр төзелеш көтә. Биредә юл юк, үтеп булмый. Шундый шикаят белән безнең редакцияга 64-нче комплекста шәхси секторда яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Янтарны урамында яшәүче балалар мәктәпкә пычрактан йөрергә, өлкәннәр машиналарны күрше комплекста калдырырга мәҗбүр. Тиешле инстанцияләргә күп санлы мөрәҗәгатләр нәтиҗә китермәгән. Урынга хәбәрчебез Эльвина Андрова чыкты. Әлегә биредә боз катламы бар, җәяү дә машинада да хәрәкәт итеп була. Әмма тиздән рәшәк һәм автомобильчеләр өчен дә, җәяүлеләр өчен дә кыенлыклар туачак. Боз астында бары тик кара җир генә. Янтарны урамына бер генә керү юлы бар, әмма аны юл дип атау кыен. Газ хезмәте, ашыгыч ярдәм, янгын сүндерүчеләр шәһәрдәшләребез янына барып җитә алмый. Биредә яшәүчеләр хәтта шәхси машиналарында күрше комплекста калдырырга мәҗбүр. Машиналар 65 дип бастайды, аны тигәп торалар машиналар. Бunda спорт площадкалы правильно, яра калитка куйдылар инде бу якта. Төштә калитка бар. Шул калиткадан чыгып, тегендә яулап, аннан бутый белән кирип китәбез. Бу урамда кичкенә балалары һәм инвалид балалары булган гаиләләр дә яши. Коляскаларны еш кына күтәреп йөртергә туры килә, чөнки алар пычракта батып кала. Без дә эшлибез, салымнар түлибез, әмма шәһәр эчендә юлсыз яшәргә мәҗбүр дип ачулана халык. Соңгы тапкыр прокуратура язган килеш тора инде монда. Администрациягә яздык. Юл кирәк, килеп карадылар, администрациядан килеп карадылар. Кирәк, беләбез, диләр, финанс юк диләр инде. Шәһәр хакимияте хатта эшләрнең бәясе 4 миллион йорымга якын тәшкил итә дип җавап биргән. Урамда нибары 6 йорт. Хәлне аңлатуны сорап, шәһәр башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек. Тик әлегә җавап юк. Без вакыйгаларның барышын күзәтәчәкбез. Эльвина Андрова, Ленар Султанов, Яңалыклар.
Шәһәрдәшләргә яктылык кайтаргыч күкрәк билгеләре һәм фонарьлар таратылачак. Башлангыч сыйныф укучылары ЮХИД инспекторларына бу эштә ярдәм итте. Акциядә безнең хәбәрчебез дә катнашты. Хәерле көн, сез юлны дөрес итеп үттегез. Рәхмәт сезгә. Бу төркем 29-нчы гимназияның яшь инспекторлары отряды балалар мөһим миссия башкара. Шәһәр юлларында иминлекне тәэмин итәргә булыша. Мин бүген юл инспектор дорожного движения. Абыйларга, апаларга бирәбез, балаларга значоклар һәм памяткалар бирәбез. Ә син үзең юлны кайсы төскә үтәсең? Яшел. Яшь инспекторларның беренче отряды 1973 елның 6 мартында кешеләрдә җаваплылык тәрбияләү максаты белән барлыкка килде. Бу халыкка юлда йөрүгә җаваплылык тәрбияләү максатыннан эшләнде. Шуннан бирле укучылар төрле акцияларда катнашып, инспекторларның уң кулы булып тора. 5 марттан 18 мартка хәтле республикабызда махсус яктырткыч элементларны актив куллану өчен төрле акция без әлеге элементларны кулланырга тәкъдим итәбез. Чөнки әлеге элементлар әгәр дә җәяүләрнең өске киемендә була икән, машина йөртүчегә дә уңайлы булачак. Бигрәк тә караңгы вакытта, караңгы төшә башлаганда әлеге элементлар өстенә тагын фонариклар, җәяүләр кулланса бик әйбәт булыр иде. Ел башыннан бирле чалда 82 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Статистика буенча җәяүлене бәрдерү очраклары иң еш очрый торган һәлакәтләрнең берсе. Аеруча мондый хәлләр кичен була. Автоинспекторлар сүзләренчә, яктырткычлар җәяүлеләрне бәрдерү куркынычын 65%-ка киметергә мөмкинлек бирә. Лилия Гатинов, Әнис Иксанов, яңалыклар. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Скидки до 50% на мебель с выставочной экспозиции только на всероссийской выставке «Мебель, деревообработка, станки и инструменты» с 11 по 14 марта в ВЦ «Экспо Кама». Минеральная вода лечебно-оздоровительной местности Тарханская. Дар родного края. Тарханская. Единственная лечебно-оздоровительная местность Республики Татарстан.